Әгуду билләһи минәш шәйтанир раҗим. Бисмиллаһир рахманир рахим. Бөтен галәмнәр юктан бар кылып, шушы галәмнәргә бөтен мәхлукатлар да барлыкка китереп, аларны тәрбияләүче, нигъмәтләндерүче, ризыкландыручы, язмышларыбызның, тәкъдирләребезнең, кыямәт көндә ахирәтнең дә, яшәмәклегебезнең дә, бөтен булган галәмнәрнең дә, язмышларыбызның, тәкъдирләребезнең хуҗасы булган бөек бер Аллага тәләм. Калебләребездән, күңелләребездән иң бөек булган Әлхамдулилла Раббил галәминләребез һәм дә иң бөек булган Ла илаһа илляллаһ кәлимәләре фәкать бер ялгыз, фәкать бер ялгыз, фәкать бер ялгыз үзеңә генә барып торса иде. Я Раббана, я Раббана, я Раббана. Сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейһи вәсәлләм безгә һәм бүтән пәйгамбәрләребезгә дә салават шәрифәләребез дә барып торса иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллаһи ва баракатуһ, мөхтәрәм кардәшләрем. Без әле шушы Заводской микрорайонда яңа төзелеп торган мәчет кырында сөйләшеп торабыз, Аллаһны зикер итәбез һәм дә халкыбызга мөрәҗәгатьләребез бар. Халкыбызның иң хәерле булган, иң изге традицияләренең берсе үзләренең тармакларында, үзләренең авылларында, калаларында мәчетләр төзеп, Аллаһ каршында изгелекләр кылалар. Кардәшләрем, мөрәҗәгатебез шунда, без дә борынгы бабаларыбыз, борынгы әбиләребезнең изге традицияләрен, аларның изге гадәтләрен бүген дә кулланып, төзеләчәк мәчет мәчетебезгә, я Рабби Аллаһ Тәгаләм, үз рәхмәтең белән матди ярдәм кылсак иде. Һәркем үзенең кулыннан килгәнчә ярдәм итә ала. Хәтта хәдисләрдә килә, бер генә таш, бер генә кирпич салса да бәндә баласы төзелә, төзелгән мәчетләргә, ул үзенә, ул бәндәгә ахирәттә, җәннәттә сарайлар төзелер дигән изге хәдисләр дә бар. Инде, мөхтәрәм кардәшләрем, үзебезнең киләчәгебез, дөньялык киләчәге, ахирәт киләчәге, Аллаһ рәхмәтләрен казаныр өчен шушы мәчет төзүгә ярдәм итсәк иде һәм дә Аллаһның рәхмәтләрен казансак иде. Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.